Dostlar, туганнар һәм почти туганнар. Рәхмәт кибетендә татарча автомобиль ябыштыргычлар бүтән булмаячак. Бүтән минем әлеге кибет белән эшләргә теләгем юк. Ни өчен дисәгез, беләсезме, мин төгәллек ярата торган кеше. Мин журналист буларак та хәбәрләрдә эшләгән кеше. Беләсезме, мәсәлән, синең сюжетың 1 сәгатьлек материал алып кайтасың икән, сиңа продюсер әйтә, синең шушы 1 сәгатьлек әйбердән 2 минутта 20 секундлык сюжет төшерергә кирәк икән, кыскартырга, монтажларга. Син 2 минутта 30 секунд ясый алмыйсың. Тырышып, хәтта менә шушы 10 секундны да кыскартырга кирәк булачак. Мин Дәүләт Советы мәктәбен үткән кеше, Фәрит Хәлилович Мөхәммәтшин мәктәбен чөнки берсендә хәтерлим. Каяндыр кайтып бара идек, без бит дәүләт, хөкүмәт самолетында оча идек. Кайсыдыр бер чарадан кайтып барганда Фәрит Хәлилович әйтә, күрсәт әле ди текстыңны. Мин бит пресс-службада эшләгән кеше. Ягъни Дәүләт Советы эшчәнлеген һәм Дәүләт Советы рәисенең эшчәнлеген яктырта идек. Шуннан соң мин аңа текстны күрсәттем дә, ул каядыр шушы бөтен текстта бер хәреф хатасы табып, миңа бармагы белән төртеп күрсәтеп, шушы хәрефкә bir сүгүнү сүзе ышкындырып, мине шулай ырышты, кисәтү ясады. Шуннан соң менә шушындый төгәллеккә өйрәнгән кеше мин. Хәзер әйлем кайтабыз Рәхмәт кибетенә. Без апрель урталарында үткәргән идек конкурс. Бик зур шаулап үтте ул конкурс. Рәхмәт бабайга, Рәхмәт кибетенең зур курчагы бар бит. Бабай рәвешендә без аңа исем сезен белән тапкан идек. Бу үткәргән иң шундый масштаблы конкурсларның берсе булгандыр. Бик күп вариантлар килде һәм җиңүчегә без әйттек, бүләк итәчәкбез. Рәхмәт кибете тәкъдим итә әлеге бүләкне. Шушы җиңүченең исеме чигелгән сүлге. Җиңүче ачыкланды. Бик күп тәнкыйть килде минем адреска. Бу кадәр тәнкыйтьнең минем бер тапкырда килгән юк. Бер конкурска да ни өчен кибет Рәхмәт була торып, бабайның исеме дә Рәхмәт, ни өчен Рәхмәтулла түгел. Миңа әйтәм бит, бер качан да хәйт килгәне булмады. Бу тулысынча шушы кибет хуҗасының карары булды. Достар, мин беләсезме, эмоциягә бирелеп, әллә нәрсәләр әйтер идем. Ләкин мин журналист буларак сезгә хәзер бары тик фактларны гына сөйләйм. 20 апрельдә нәтиҗә ясалды. Майда сорыйм мин шушы кибет хуҗасыннан. Мин әйтәм, җибәрдегезме сүлгене? Юк, җибәрмәгәннәр булып чыкты. Аннан соң исемә төште июньдә, 2 ай булып чыга бит инде. Мин әйтәм, җибәрдегезме? Чиктек, җибәрәбез ди. Һәм кичә бит инде менә хәзер 3нче ай була. Элемтәгә кирдем, шул җиңүче белән әле әйтергә кирәк, мин әлеге җиңүче алдында гафу үтенеп, шушы Рәхмәт кибете үзенең үз тарафыннан башкарып чыга алмаганы өчен һәм вакытында бүләкне җиткерә алмаганы өчен гафу үтенеп, мин Зифа Кадырованың китабын җибәрдем. Мин әйтәм, сүлгесе килеп җитәр, иртәме соңмы? Ләкин әйтәм, 3 ай үтте, әле һаман да барып җитмәгән сүлге. Мин әлеге дә баягы кибет хуҗасына язам. Мин әйтәм, аудиода аңлаттым, мин әйтәм, сезнең үзегезнең генә авторитетыгызны төшермисез. Бу беренче чиратта әйтченең абруена кара тап була төшә торган әйбер. Мин вәгъдә иткәнмен икән, димәк, мин җиңүчегә тапшырырга тиеш. Әйе, без монда 2 оештыручы идек, Рәхмәт кибете белән берлектә, ләкин төп площадка мин булгач, мин вәгъдә иткәч, мин бирергә тиеш. Ә миндә ул сүлге булмагач, мин алдакчы һәм ялганчы булып калам. Шуннан соң кибет хуҗасына язам, бернинди җавап юк, һәм килде шушы чигелгән сүлгенең фотосы. Ләмин, бернинди җавап юк. Бигрәк сәер. Шуннан соң бүген дә тагын сорадым, җибәрдегезме? Бернинди җавап юк, күз алдына китерәсезме? Бу бәя бирәсе килә әлбәттә бу күренешкә, ләкин биреп тормыйм. Шуннан соң минем бит анда сатуга чыкты татарча автомобиль ябыштыргычлар. Сез җәмәгать шуны аңлагыз, Рәхмәт кибетенә мин бик күп роликлар төшердем. Бик күп просмотрлар алар җыйды. Мин кызыклы формат таптым. Ләкин мин моның өчен Рәхмәт кибетеннән бер тиен дә алмадым. Аларның бердән-бер булган әйберсе биргән булды. Ул да булса яулык, аны без уйнаттык. Һәм бер тапкыр шушы кибет хуҗасы миңа донат җибәрде, 1000 сум. Ләкин сез аңлагыз, роликны төшерү өчен бер генә роликны, аны күпме вакыт уйлыйсың, күпме вакыт төшерәсең, күпме вакыт монтажлыйсың. Ул күпме вакыт китә, күпме көч китә. Шушы роликлар чыккач, алар бит әле буа кызлары төркемендә чыкты. Ә бит ул буа кызлары төркемендә бушка түгел перепост ясату. Мәсәлән, мин әйтәм, шушы Рәхмәт кибетен таныту өчен
Шул перепост, һәр перепост 250 сум торганда ясатып, алар аркылы да шушы роликка күбрәк просмотр җыйдырта идем. Анда да сораучылар булды, миңа да сораучылар булды. Кайда урнашкан бу кибет? Мин иренмичә бөтен кешегә адресларын язып, аккаунтларын күрсәтеп, күпме үземнең әлеге дә баягы вакытымны сарыф иттем шушы кибетне танытуга. Билгеле бер кем сорамады. Әйтергә мөмкиннәр, но бер кем сорамады. Ләкин бит инде бөтен күңелеңне биреп эшләргә тырышасың. Мин шундый кеше. Мин перфекционист кеше, мин бөтен көчемне һәм җанымны биреп эшли торган кеше булсын дип әйме. Ләкин әгәр дә менә шулай сиңа шундый җавап кайта икән, бернинди аннан соң инде кешегә булышырга дәрт калмый. Рәхмәт кибетенә бик рәхмәтле. Шундый уртак әйберләр эшләгән өчен, ләкин минем рәхмәт кибетеннән башка да контент менә моннан җәмәгә. Ул рәхмәт кибете минем ничә 1% кынадыр бөтен контентымнан. Һәм кешенең вәгъдә ителгән әйберне 3 ай буе үти алмагач һәм куелган сорауларга җавап бирә алмагач, бу ничек дип атала? Мин моңа бернинди аңлатма бирә алмыйм. Мин әйтәм бит, мин Мухаммедшин мәктәбен үткән кеше, мин төгәллеккә өйрәтелгән. Ә монда менә шушындый кешегә карата битарафлык, әле теге җиңүче дә язган булган рәхмәт кибетенә һәм бернинди җавап килмәгән ди. Ягъни бу полный игнор булып чыга. Шуңа күрә әйтәм бит, җавап булмагач, тоттым да кибет хуҗасына яздым. Мин әйтәм, әгәр сорауларга җавап биреп, элемтәгә чыгасыгыз килми икән, әйдәгез саубуллашабыз. Минем татарча автомобиль ябыштыргычларны сатудан алыгыз. Килеп алырлар. Шуннан соң да бернинди җавап килмәде. Менә бу ничек дип атала? Моны инде сез үзегез бәя бирегез. Мин әйтәм бит, аңлашылды, кемнең бит кем икәнлеген эшли генә белә башлыйсың. Мин бернинди әйтәм бит, монда бәя бирмим, мин төгәл фактларны әйттем. Җәмәгать татарча автомобиль ябыштыргычлар, алар сатуда бар, ләкин бары тик Озонда. Кирегез, алыгыз, файдасын күрегез, яме? Хәерле көннәр сезгә.